Ой. Нинди ғажайып мотор жерге үйреттім мен. Ей, исәнбісіз балалар. Бұрын заманда патшалар менә шушындай затлы, зиннәтле сарайларда яшәгәннәр. Патшаларның да төрлесе булган. Булган акыллары, зирәкләре, жүләрләре дә булган инде араларында, куркаклары, усаллары. Ә менә бүген мин сезгә патша белән солдат турында бер әкият сөйләп китмәкче булам. Рәхим итеп тыңлагыз. Бұрын заманда үрдәк сайыскан сотник кәҗә командир булганда, солдатка алынган кеше патшага бик озак хезмәт итә торган булган. Менә шундый заманнарның берсендә бер солдат патшага 12 ел хезмәт иткән. Инде кайтыр вакыты җиткәч тә ул өенә китми йөри икән. Эй, нигә кайтмыйсың син дип сорагач? Мин патшага 12 ел хезмәт иттем. Игә бит кайткач миннән патшаның үзен күрдеңме дип сорасалар, аларга нәрсә дип җавап бирим? Шулай булгач, патшаның үзен күрмим, моннан бер кая да китмим. Бу хәлне патшаның үзенә җиткезәләр. Менә шулай 12 ел хезмәт иткән солдатның кайтыр вакыты җитте. Ләкин аны өенә җибәреп булмый. Патшаның үзен күрмичә кайтмыйм дип әйтә ди. Көннәрдән бер көнне бу солдатны патша үзенә чакыртып ала. Кертегез солдатны. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, солдат. Менә мин синең патшаң. Ә хәзер әйт, ни өчен син өеңә кайтмыйсың? Менә мин сине күрергә дип йөридем. Рәхмәт, инде чакыртып алдың. Мин бит сиңа 12 ел хезмәт иттем. Хезмәт итеп өйгә кайткач, кемгә хезмәт иттең? Хезмәт иткән кешеңне күрдеңме дип сорасалар, мин аларга нәрсә дип җавап бирим? Мин бит синең йөзеңне дә күрми китә идем. Яхшы. Менә мин сиңа бер сорау бирәм. Әгәр дә шуңа дөрес җавап бирсәң, мин сиңа бүләкләр биреп өеңә кайтарып җибәрермен. Әгәр дә инде җавап бирә алмасаң, җәзага тартачакмын. Яхшы. Әйтеп кара сорауыңны. Җирнең уртасы кайтышта. Җирнең уртасы? Җирнең уртасы нәкъ менә шушы җирдә. Солдатның җавабына патша ышанырга да, ышанмаска да белми. Ышанмыйм дип әйтер иде, солдат аңа бар, үлчәп тикшереп кара дип әйтүе мөмкин бит. Яхшы, солдат. Монысы булды. Ә хәзер менә әйтеп карады. Минем патшалыгымда күпме халык һәм күпме солдат бар. Әгәр дә инде дөрес җавап бирә алмасаң, алда әйткәнемчә мин сине җәзага тартачакмын. Юк, падишаһым. Болай дөрес булмый инде. Мин синең бит биргән соравыңа җавап бирдем. Ә хәзер инде менә миңа сорау бирергә рөхсәт ит. Аңлашылды. Биреп кара соравыңны. Синең башыңда ничә бөртек чәч бар икәнен әйтеп бирә алсаң, мин синең патшалыгында күпме халык яшәгәнен әйтеп бирермен. Минем кул астымда күпме халык, күпме солдат бар. Шулар арасында миннән дә акыллырак, миннән дә тапкыррак кешеләр бар икән. Шуннан соң солдатка зирәклеге өчен патша бик күп бүләк, йорт, җир алырга дип акча биреп кайтарып җибәргәнде. Бу хәлләрдән соң солдат ничек яшәгәндер, ансы инде билгесез. Ләкин тапкырлыгы, зирәклеге белән солдат югалып калмаячак. Менә, белдегезме инде балалар, зирәк кеше нинди була?
Хәтта бит патша да солдатның зирәклеген, аннан акыллырак булуын таныган. Белемлекнең чиге юк ди татар халык мәкале. Кадерле балаларым, мин дә сезгә акыллы, зирәк булуыгызны теләп, киләсе тапшыруларга хәтле сау буллашам. Хушыгыз!